Хайырлы көн, эфирда Татарстан хәбәрләренең яңа чыгарылышы. Бүген илдә бердәм тавыш бирү көне. Без сезне республикада сайлау барышы белән таныштырубызны дәвам итәбез. Бу минутка билгеле булган хәбәрләрдән башлыйк. Көндезге 12-гә Татарстанда тавыш бирүчеләр саны 62,3%-ка җитте. Бу хакта республиканың үзәк сайлау комиссиясе рәисе хәбәр итте. Андрей Кондратьев фикеренчә, Татарстанда сайлау культурасы югары дәрәҗәдә, сайлаучылар да, күзәтүчеләр дә хөрмәткә лаек, чөнки кануннарны белеп эш итәләр. Үзәк сайлау комиссиясенең соңгы мәгълүматларына караганда, Татарстанда сайлаучыларның 62,3% үз тавышын бирде. Сайлаулар гадәти режимда бара. Татарстанлылар бик актив. Сайлауларга йогынты ясарлык, хукук бузулар теркәлмәде. Барлык мөрәҗәгатьләр буенча да хәбәрләшеп, булган сорауларны урынга чыгып хәл итәбез. Татарстан үзәк сайлау комиссиясенең бердәм мәгълүмат үзәге бүген көне буе эшли. Тавыш бирүләргә кагылышлы иң соңгы мәгълүматлар нәкъ менә бирегә җыела. Монда матбугат конференцияләр үткәрәләр. Вакыйга урынында хәбәрчебез Рәмзилә Гафиятуллина эшли. Рәмзилә, хәерле көн, рәхмәт сүз сиңа. Хәерле көн, Фәнис. Пышылдабрак сөйләшергә туры килә, чөнки Татарстан үзәк сайлау комиссиясенең бердәм мәгълүмат үзәгендә кызу эш өсте. Сайлау барышы хакында бер артлы чыгышлар тыңлыйбыз. Әле менә күптән түгел генә журналистлар алдында политолог Алексей Чесноков чыгыш ясады. Хәзер исә журналистлар алдында социаль маркетинг институтының сәяси анализ буенча директоры Виктор Батуремский чыгыш ясый. Ул сәясәт һәм эшмәкәрлек буенча шактый күләмле социаль тикшерүләр уздырган шәхес. Татарстанда бара торган тавыш бирүләрне ул ничек бәяли? Әйтегез, аның үзен тыңлап үтик. Год был сложный, трудный, и об этом можно тоже поговорить. Да, год был действительно сложный, но эксперты сходят с мнением, что то, как власти справлялись с пандемией в каждом Менә шундый фикерләр, без исә бердәм мәгълүмат үзәгендә эшләүебезне дәвам итәбез. Тагын якынча 1 сәгатьтән журналистлар алдында гадел сайлаулар өчен корпусы әгъзалары чыгыш ясаячак. Безнең белән калыгыз, Фәнис. Рәхмәт, Рәмзилә. Турыдан-туры эфирда минем хезмәттәшем Рәмзилә Гафиятуллина иде. Сайлау участоклары бүген иртәнге 8-дә үк ачылды. Инде көннең беренче яртысында ук аларда республика җитәкчеләрен дә очратырга була иде. Кемдер халык белән аралаша, кемдер фотога төшә. Сайлау кампаниясе турында фикерләрен дә җиткерәләр. Фәрүзә Мәҗитова дәвам итә. Рөстәм Миңнеханов Казан үзәгендәге 42-нче сайлау участогына тормыш иптәше Гөлсинә ханым белән килде. КАИ бинасындагы участокта 1600 сайлаучы теркәлгән. Көндезге 10-га аларның 600 тавыш биргән иде инде. Миңнехановлар гаиләсе бюллетеннәр алып кабиналарга үтә. Үз тавышын инде иртәдән Татарстан дәүләт киңәшчесе Минтимер Шәймиев та бирде. Ул Лаиш районының Боровое Матюшино авылындагы 1749-нчы сайлау участогына килә. Башта Минтимер Шәймиевның тән температурасын үлчиләр. Барысы да тәртиптә. Документ тутырганда ул сайлау участогы әгъзалары белән аралашып алырга да өлгерә. Вот первый. Вы у нас первый всегда. Вот первый. Президентты кызлар белән бергә сайлый безне монда. Дәүләт Совет рәисе Фәрит Мөхәммәтшин башкаладагы 116-нчы лицейда урнашкан 43-нчы участокта сайлый. Хатыны Луиза ханым белән килде. Монда 2300 кеше тавыш бирергә тиеш. Бюллетень алганчы ул сайлаучылар белән фотога төшә. Участокта эш барышы белән кызыксынды. Күзәтүчеләр белән сөйләште. Фәрит Мөхәммәтшин тавыш бирүнең 3 көн булуы кулай тәҗрибә ди. Аның фикеренчә, республикадан читкә китеп эшләүчеләр өчен бигрәк тә уңайлы. Район шәһәрләрдә булырга туры килде. Күп кенә сораулар, күп кенә мөрәҗәгатьләр булды. Халык битараф түгел. Татарстан премьер-министры Алексей Песошин Читаев урамындагы 241-нчы сайлау участогына килде. Биредә концерт та оештырганнар. Алексей Песошинның шулай ук тән температурасын үлчиләр. Шуннан соң сайлау кабинасына үтә һәм үз тавышын бирә. Фәрүзә Мәҗитова, Яңа Гасыр каналы. Быелгы президент сайлауында 5 кандидат катнаша, алар бүген үзләре дә тавыш бирүдән читтә калмады. Нинди кәеф фикерләр белән киләләр? Рәмзилә Гафиятуллина репортажыннан карагыз.
Иртәнге сәгать 9 Казанның Җиңү проспектында урнашкан 411 сайлау участогына Татарстан президенты вазифасына кандидат Альфред Валиев килә. Үзегенә түгел, гаиләсе, оныклары белән. Тавыш бирү кабинкасында ул озак тоткарланмый, үз тавышын бирер өчен берничә минут җитә. Чтобы дальше Татарстан и наша Россия процветала. Татарстан президенты вазифасына тагын бер кандидат Олег Коробченко Ярчаллыдагы күчмә сайлау участокларының берсендә тавыш бирде. Битлек, кулларының чисталыгы һәр кешегә аерым каләм, барысы да ничек тиеш шулай. Бюллетеньга тамгасын салгач, селфи. Сейчас очень модно делать фотографию, за кого ты проголосовал. Поэтому я не буду отличаться ни от других и тоже сделаю селфи. Татарстан президенты вазифасына дагы вакылчы Альмир Михеев Казанның Тынычлык бистәсендә урнашкан сайлау участогында тавыш бирә. Ул бер юлы 3 бюллетень тутыра. Берсе президент сайлауына, калган икесе Казан шәһәр думасына баручы депутатлар буенча. Голосовать важно и нужно. Поэтому голосование, я считаю, это не только право, но и обязанность. Здравствуйте. Татарстан президенты вазифасына кандидат Владимир Сурчиловның да кәефе күтәренке иде. Ул да участокка иртән килә. Ишек төбендә аның температурасын үлчиләр, сайлау комиссиясы әгъзаларыннан бюллетень алгач, үз бурычын үти. Рәмзилә Гафиятуллина, Яңа Гасыр каналы. Татарстанның тавыш бирүдә югары күрсәткечләре белгечләрне дә кызыксындыра. Россия төбәкләрендә иҗтимагый хәлне өйрәнүче Петербургская политика фондының президенты Михаил Виноградовның фикерен тыңларга тәкъдим итәбез. Есть несколько причин, связанных с общей атмосферой, которая сложилась в республике накануне выборов. С одной стороны, прошла пандемия, которая все-таки скорее сплотила, а не расколола общество. Момент второй – это празднование столетия республики. Это все-таки обычно всегда такое мероприятие, это всплеск социального такого оптимизма, это завершение подготовки строительства тех или иных объектов. Республикада барган сайлаулар буенча үзәк сайлау комиссиясенең кайнар линиясе эшли, анда 84 кеше шалтыраткан, аларның кайберләренә бүген көн үзәгендә Андрей Кондратьев үзе җавап бирде. Алуларда шалтырата урта буын ди ул. Мөрәҗәгатьләрнең күпчелеге кайда тавыш бирергә һәм сайлау участокларының нинди адрес буенча урнашкан булуына кагыла. Шулай ук фикер үзгәргән очракта кабаттан сайлап буламы, ни өчен сайлау бюллетеньнәренең кайберләре сейфларда түгел, махсус тартмаларда саклана дип сораучылар да бар икән. Һәрберсенә дә шунда ук ачыклык кертелә. У нас есть школы, в которых располагается сразу несколько участков. Кайбер мәктәпләрдә берничә сайлау участогы урнашкан, шуңа да бюллетеньнәр күп булганлыктан сейфларга сыеп бетмәскә дә мөмкин. Андый очракта аларны тимер шкафка куярга туры килә. Алар хукук сакчылары тарафыннан саклана. Ачкан вакытта күзәтүчеләр аны телефоннарына төшерә дә ала. Андрей Кондратьев халыкның сорауларына җавап биргәннән соң тавыш бирергә китте. Ул Гагарин урамындагы 146-нчы участокта сайлый. Шул арада күзәтүчеләр сайлау комиссиясе әгъзалары белән дә аралашырга өлгерә. Кемдер өйдә генә тавыш бирә, сәламәтлек буенча килә алмыйлар. Сәяси вакыйганың мөхитен тояр өчен участокка барып гражданлык бурычын үтәүчеләр дә актив. Бүген кайсы социаль дәрәҗәдә булуына да карамастан, нинди вазифада эшләвенә бәйсез рәвештә һәркем тавыш биргә ашыга. Безнең төрле урыннарда эшләгән иҗат төркемнәре танылган кешеләрнең шактые белән аралашырга да өлгерде. Ради Гыймаев күзәтүен тәкъдим итәбез. Здравствуйте. 92 яшында булса да сәяси һәм гыйльми яңалыклар белән танышып бара Илдус Мостяков. Участокка үзем дә барган булыр идем, килгәннәр тагын да яхшы дип гражданлык бурычын үтәргә ашыга. СССР тарихында генераль конструктор булган татар белгече. Участогыннан аңа беренче булып сугылдылар. Бик әһәмиятле, бик зур вакыйга дип саныйм. Сайлаулардан соң Татарстанның юлы дөрес булыр дип уйлыйм. Кайчандыр әнисе мәктәпкә шулай йөрткән, хәзер әнисен мәктәптә урнашкан сайлау участогын алып килә ул. Инде ничә еллар бу көнне Багановлар шунда күрешә. Татнефть оешмасы директорының әнисе Роза Фатыховна тыл һәм хезмәт ветераны. Улына да тормыш асылын сеңдереп үстергән. Это наша обязанность, мы должны. Безнең бурычыбыз бит бу. Нәкъ менә сайлаулар барышында илнең кая таба, ничек үсәсен билгелибез. Шушы ук фикер Россиянең атказанган тренеры, Зенит клубы остазы Владимир Олекның да участокка китергән. Тыгыз графикта вакыт таптым ди. Кеше хукуклары буенча Татарстандагы вәкил чыгышлары ясарга да өлгерә. Иртәнге 9-дан сайлап та чыккан, аннан кабат вазифаларына. Гражданлык бурычын үтәргә Камил хәзрәт Самигуллин хатыны белән килгән. 12-нче мәктәптәге 47-нче сайлау участогында тавыш бирделәр. Гражданин буларак мин үз фикеремне белдерергә тиеш. Беренче рәттә мөселман буларак, чөнки без битараф булмаска тиеш. Ел саен 25-тан 30-га якын мәчет ачыла безнең республикабызда. Мәдрәсәләр эшләп килә, Аллаһ шөкер, китаплар басыла. Ради Гыймаев, Илшат Мөхәммәтов, Ринат Сайфин, Яңа Гасыр каналы.
Татарстан блогерларының сайлауда эш тәҗрибәсен башка төбәкләр дә өйрәнергә тиеш. Бу хакта бүген Россиянең иҗтимагый палатасы әгъзасы Александр Малькевич белдерде. Искәртеп узабыз, бу сайлауларда беренче тапкыр блогерлар күзәтүче буларак катнаша. Бу көннәрдә участокларга 100дән артык блогер юл тотты. Олар даими рәвештә социаль челтәрләрдә элемтәгә чыгалар. Сайлау участокларындагы күзәтүче блогерлар белән Илдар Сафиуллин аралашып кайтты. Барыгызга да сәлам. Мин күзәтүче постында безнең бүген участокта тыныч антисептиклар бар. Алина Гыймалтдинова Казанның 181-нче мәктәбендә урнашкан сайлау участогында блогер күзәтүче. 3 көн буе ул моннан китми дә диярлек. 200 меңнән артык язылучыга мәгълүмат җиткереп тора. Килеп утырам, булган процессларны, моментларны төшереп аудиториягә да күрсәтәм, килгән сорауларга җавап бирәм. Алина 8 ел блогер. Башта ул аш-су рецептлар белән уртаклашса, хәзер темалары төрле. Җәмәгать эшләрендә актив ул. Бу көннәрдә төп игътибары сайлауга. Сайлауларның гомумән ачык булганы турында, чиста булганы турында һәм без бар детальләрне күрсәтәбез, төшерәбез, күрсәтәбез һәм подписчиклар сорау бирәләр. Без бар сорауларга җавап бирәбез һәм күрсәтеп бирәбез. Бүгенге очрашу тәҗрибә уртаклашу мәйданына әверелде. Может быть, Башка вакытта бәлки блогерлар өчен өйрәнүләр, укытулар уздырырга кирәктер. Үзебезнең язылучыларны алдан әзерләр идек. Мне кажется, нужно это людям показывать, что... Иң мөһиме безнең максат сайлауның чиста узуын күрсәтү, сорауларга җавап бирү. Татарстанның күзәтүче блогерлары Россиядә беренче тапкыр иҗтимагый күзәтүчеләр составына керде. Бу юнәлештә тәҗрибә уртаклашып, эшне камилләштерергә кирәк диләр. Они должны это рассказать. Аларга үз язучыларны гади тел белән яхшылап аңлату максаты куела. Ниндидер фәнни телдә түгел, гади гына әйтеп, социаль челтәрдән утыручылар сайлау барышын белергә тиеш. Бу очракта блогер күзәтүчеләр оештыручыларга да, сайлаучыларга да мәгълүмат җиткерүче генә түгел, ярдәмче дә булып тора. Безгә шушы эштә ярдәм итүчеләр алар. Бу эшне менә Аллага шөкер алар шундый үзләре дә кызыксынып, бүтән кешеләр дә кызыксындырып эшләделәр һәм аның нәтиҗәсе бар һичшиксез. Блогер күзәтүчеләр өчен сайлау участогында махсус урын каралган. Алар тавышларны исәпләүдә дә катнашырга җыена. Илдар Сафиуллин, Игорь Романов, Яңа Гасыр каналы. Әлмәт районы Габдрахман авылында сайлауга 90 яшьлек әбиләр җырлап килгән, аларның ансамбле Удмуртиянең танылган Бурановский бабушки төркеменә кадәр оешкан була. Габдрахман әбиләре исә җырлап кына калмый, туп та тибәләр, кулда көрәштерәләр, сәхнәне дә, авылларындагы спорт үзәген дә дер селкетәләр. Алар белән Филүзә Хәмидуллина танышып кайтты. Алар спорт белән дә җырлый шөгыльләнәләр. Моңланмыйча тора алмыйбыз диләр. Кемгәдер 60, кайберләренә хәтта 90 яшь. Без репетицияда менә шулай урамда үткәрәбез, рәхәт иттереп, скандинавский тавыш-таяклар белән рәхәтләнеп йөрибез. Көненә 30 тапкыр шүгәлиләр, сикерәләр, хәтта футболда уйныйлар. Тәслимә Габдрафиковага 92 яшь, әле дә башкалардан калышмый. Ансамбль әбиләре белән кул көрәштерү дисеңме? Рәхәтләнеп. Аларга бернинди шикләр дә юк, хәтта тренажерларны да җырлап әйләндерәләр. Ширләмәс өчен шушы спорт комплекска йөреп, сәламәтлек алып, яшьләргә үрнәк булырга. Габдрахман әбиләре төркеме оешуга 40 ел. Бу ансамбль гына түгел, зур бер гаилә хәзер. Төркия, Финляндия, Екатеринбург, бармаган илләр, катнашмаган конкурслар калмый. Елда ансамбльгә яңа әбиләр килә. Мин гомер буена җырладым, бидем, бөтен нәрсәне дә эшләдем. Хәзер инде менә авылыбызның данын җибәрергә шушлай чыктык инде, катнашабыз. Алар һәр вакытта да менә Әлшиләби якларына барганда да әйтәм, давление аппаратын үлчетергән, давление үлчеткән аппаратны алдыгызмы дим. Юк, безнең давлениебез күтәрелми ди. Буран әбиләре удмуртча, инглизчә җырласа, бу әбиләр туган телләрендә татар җырларын көйли. Тормышта да җыр белән, хәтта сайлауларга да, Габдрахман әбиләренең җырлап тавыш бирергә баруларына да беркем шаккатмый хәзер. Сайлау инде ул безнең өчен бәйрәм, без инде һәр елларында шулай катнашабыз. Бу бит инде үзара аралашу да безнең өчен. Җырлап биеп йөргәч авырырга вакыт та калмый ди алар. Авылларында спорт корылмалары, бассейн бар, киләчәктә тагын да яхшы булачагына да ышана алар. Әлмәт районыннан Филүзә Хәмидуллина, Ирек Хәбибуллин, Яңа Гасыр каналы.
Сайлаудан бір кімде шитте қалмай, келе алмаушылар янына участок вәкилләре үзләре бара, хәзер күрсәтеләчәк героебыз 82 яшьлек Габдулла Хайбуллин бик үзенчәлекле кеше. Авылны су басачак дип, бөтен халыкны күчереп бетергәннән соң да ул туган нигезендә бер үзе яшәп кала. Ул бүген дә көр күңелле тормышны яратып яши. 40 елдан артык ялгызы гомер кичерүче патриот янында Актаныш районының бер йортлы Өшәр авылында безнең хәбәрчеләребез дә булып кайтты. Кайчандыр 700 хуҗалыгы булган Өшәр авылы бүгенге көндә инде картада да юк. Шулай булуына карамастан, элеккеге авыл урынында бер йорт тора. Һәм анда 82 яшьлек Габдулла Хайбуллин яши. 44 ел инде менә шулай яши ул. Электр юк, ине җылыту өчен утын гел кирәк. Менә газ. Бу баллон белән газ Габдулла? Баллон белән, зур баллон. Актаныштан бар балам. Бүдек менә әйткәндә бик итә, айга почти итә. Мен күлдән алам чистә менә шу суны. 82 яшендәге Габдулла абый күнүзен хәрәкәттә, башкача булмый да 4 ат, 2 сыер 15ләп сарык асрый. Алар җәй буе үз ирекләрендә йөрсә дә, кышка печән әзерләргә кирәк. Тукталган юк. Дә кичәле бүгенгә дә җал итәмен. Әле печәнне гол. Кул белән шаптатыгы касил калган ем, гол шуның белән әверләдем быел. Ул торган җирдән иң якындагы авылга 7 чакрым яз, көз, кышларын юлда булмый. Алайда Габдулла абый сайлауларда гел катнашып барам ди. Яхшы, әйбәт. Сез сайлауга гариза биргән булгансыз, шуңа сезне сайлатырга төштек. Менә сезгә хәзер билетны бирәбез, үзегез кемне сайласагыз килә. Рәхмәт килүләренә. Мин бит әле булай булса ничек җәйләп бара алмаймын. Рәхмәт килүләренә. Шулай дип бер йортлы авылның бердән-бер кешесенә дә сайлау мөмкинлеге тудырылды. Актаныш районыннан Илшат Аюпов, Рамил Зәкиев, Яңа Гасыр каналы. Казанда сайлауга барган һәр кешегә мин тавыш бирдем дип язылган беләзек бирелә. Аның белән бүген Акбарс арена янында оештырылган бәйрәмгә кирип була. Ул көндезге 12дә башланды. Хәзер стадион тирәсе кызганнан-кыза бара. Берничә минутлык кенә монда инде зур концерт та башланып китте. Тамашачылар күңелен эстрада йолдызлары күрә. Кемнәр чыгыш ясый, тагын кайсыларын көтәләр бәйрәм урынында безнең хәбәрчебез Айгөл Бадретдинова эшли. Айгөл, казанлар өчен нинди программалар әзерләнгән? Акбарс аренага халык инде бүген төштән соң агыла башлады. Димәк, инде иртән алар сайлауга барганнар, үз тавышларын биргәннәр, соңрак инде концертка килгәннәр. Кичкә таба халык тагында күбәя башлады. Күргәнегезчә, тамашачылар инде әлеге сәхнәнең беренче рәтләрен алып карарга тырыша, үзләренең артистларын якыннанрак күрү өчен. Чөнки хәзерге минутларда концертның иң кызган чагы дип әйтергә була. Яңа гына сәхнәгә Башкортстанның атказанган артисты Әнвәр Нургалиев чыга һәм инде ышанам, иң матур җырын башкарачак. Сезгә дә тыңлап китәргә тәкъдим итәм. Бу мизгелләр белән уртаклашам. Бу җырга инде биемичә булмый, минем артымдагы халык та биедер дип ышанам. Аларның кәефләре бик шәп һәм әйтергә кирәк, бүген монда Казан халкы гына түгел, бөтен Татарстаннан, хәтта күрше республикалардан да килгәннәр, чөнки без аларның үзләре белән дә бүген аралаштык. Монда тамашачылар өчен күп санлы актив, интерактив әзерләнгән. Монда спорт уеннары да, төрле мастер-класслар да, теләсәң җырла, теләсәң бие, рәсем яса. Акбарс аренаның парковкасында шундый интерактив бара һәм ул кичке 6-га кадәр дәвам итәчәк. Килегез һәм катнашыгыз. Инде тамашачылар нинди кәеф белән килгәннәр соң, әйдәгез, аларга сүзне бирик. Тавышларыбызны бирдек, концерт карыйбыз, кич белән салютта карашакбыз. Бик күңелле. Нәрсә дип әйтим? Миңа бик шады. Бидек. Теге площадкада рәхәтләнеп бидек. Бер Египет малае белән. Дуслар белән җыелдык бүген. Килдек, тавыш бирдек, концертка килдек. Мы сходили всей семьей, проголосовали. Нам пришли на концерт, нам все понравилось. И мы будем здесь до конца, и салют тоже встречать будем. Концертта бик ошый, Аллага шөкер. Мин үзем дә җырлыйм. Кайттым сиңа, җанлы
торасан, тау башында, аппақ майдан. Әйтеп үткәнемчә инде хәзерге минутларда концертның иң кызган өлеше бара һәм бу сәхнәдә сәгать сайын вакыйгалар тагын да кызыклырак булачак, чөнки инде Әнвәр Нургалиевтан соң бу сәхнәгә Гүзәл Уразова менәчәк. Соңрак инде монда Салаватны, Нюшина, Валерияны көтәләр, бик күңелле һәм кызыклы булачак дип вәгъдә итәләр. Кичке 10-да халык Акбарс аренадан салютка тамаша кылачак. Фәнис. Бик зур рәхмәт Айгөл, турыдан-туры эфирда минем хезмәттәшем Айгөл Бәдретдинова иде. Әлегә менә шундый яңалыклар республикада сайлау барышы турында хәбәрчеләребез эшләгән материалны без сезнең игътибарга киләсе чыгарылышта тәкъдим итәрбез. Татарстан хәбәрләре кичке 6-дан соң хоккей тәнәфесендә күрсәтеләчәк.